Сәлем телевизор экраннары ортында отырушы тамашачылар. Тәрәзә ортында нендегенә ел фасылы, нендегенә хава торышы булуына карамастан, безнең тапшыру бер үзгәрешсез һәр пәнҗишәмбе кичке 7-дә чыга. Топ клип тапшыруның көчле унлыгын бүген без билгеләрбез. Сездән бары тик игътибарыгыз кирәк. Сезнең белән мин Айрат Ильясов һәм без башлыйбыз. Хәзер безнең хит-парадка өр-яңа резидент аяк баса. Каршы алыгыз. Илнар Сабирҗанов. 13-20 номерына топ клип 143 коды. Син минем төшләремә, күмәсең сөюк хисләренә. Карыйм да назлы күзләреңә, тынгы бирми алар йөрәгемә. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сөйгән ярым. Ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сөйгән ярым. Мәхәббәткә аңа күп кирәкми, бары тик бер сүз генә җитә. Сөям сине, сөям җаныкаем, күңел һаман сине эзләп көтә. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сөйгән ярым. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сөйгән ярым. Мәхәббәтнең сөю чагында, мәңгегә терләп яный әле. Сикәлтәле юлны бергә узып, гөрләшеп җаным яшигәле. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сөйгән ярым. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сөйгән ярым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сөйгән ярым. Лилия Гыймадинова бик актив итеп яңа ел ялларын үткәргән. Туганнары белән Ярчаллы шәһәрендә чана сноуборд ташуганнар. Күптән түгел Казанга кайтып, гаиләсе белән башкалабызның ял итү урыннарында күңел ачкан. Гүзәл җырчыбызга тавыш бирер өчен 13-20 номерына топ клип 141 кодын язып җибәргә кирәк. Шулай ук сез безнең ВКонтакте официаль төркемебездә дә тавыш бирә аласыз.
Vaqda birem tek sina Birmem seni birmem yodlarga Senden topdim yaşav qadrin Yaşav qadrin Senden topdim Sening yonga boram Sog'inganga bag'rim Senden topdim yaşav qadrin Yaşav qadrin Senden topdim Sening yonga boram Sog'inganga bag'rim Сәхнәдә биеп җиңел җырлар җырлап йөргән Мөнир тормышта бик җитди кеше. Төрле яман авырулар белән авырган ятим балаларга ярдәм итәр өчен төрле чараларда катнаша, хәйрия концертларын үткәрә. Яңа ел бәйрәмнәрендә дә бу эшләрен дәвам иткән. Һәм моңарда гына туктап калырга ниятләнми. Сез Мөнирне балалы солянка концертында күрә алачаксыз. Кем белән чыгыш ясый ул? Аның бит баллары юк диючеләргә бездән җавап. Сорауларыгызга җавапны 30-нчы гыйнвар көне беләчәксез дип кенә әйтә алабыз. Мөнирнең коды 139, шушы номерда топ клип дип башлап, 1320 номерына җибәреп, тавыш бирә аласыз. Kütüplerle alasın, şotlanıplar kalasın. Dileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Yaktı hiç günelinde, beyram tuğan gününde. Dost tuğan yakınların, kutluy seni ul günde. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Şatlanıp yaşa elle, yaşanda yaşna elle. Jırla biyip көңіл aşı, көңілнің şun demelle. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Kütüplerle alasın, şoplanıplar kalasın. Dileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Bəxtli güləşəklər.
Таңсылының тормышында артык яңалыклар юк. Ул бары тик безгә күңелендә хуш килгән яңа ел бүләге хакында сөйләп узды. Резидентыбызга үзидәй зурлыкта йомшак, маймыл уенчык бүләк иткәннәр. Шулай ук Таңсылының күптәнге хыялы чынга ашкан, ул милли курчак кабул итеп алган бүләккә. Сез дә Таңсылыны куандырырга телисез икән, 1320 номерына топ клип 137 кодын язып SMS хәбәр юллагыз. Алия һәм Илнур Сәгъбетдиновлар авылда 4 бажай җыелышып, шашлык кыздырып, мунча кырып, рәхәтләнеп ял иткәннәр икән.
Һәм хәзер алар яңа көчләр белән яңа концерт программасы өстендә эшли башлаганнар. Хит парадыбызның парлы дуэты өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына SMS хәбәрләрегезне юлларга онытмагыз. Сихри төннең аяянда, аяз көннең кояшы. Син аемда, кояшымда, минем гомер юлдашым. Шәшкәләренең хуш ислесе, шәфәгатьсене таңнарының, шибәрләр күп арасыннан бары сине сайлады. Алтын булып агармында, көмеш булып тамарымын. Мәхәббәтебез күгәнендә, йолдыз булып янармын. Алтын булып агармында, көмеш булып тамарымын. Мәхәббәтебез күгәнендә, йолдыз булып янармын. Шәшкәләр көлеп тосыныга, тырыш бакчашы кирәк. Тормышымның мәгънәсе син, минем өчен зур терәк. Каршылыклар берни түгел, бар канаты безнең иңдә. Ярты сүзе белән аңлашып, яшәргә язсын җирдә. Алтын булып агармында, көмеш булып тамарымын. Мәхәббәтебез күгәнендә, йолдыз булып янармын. Алтын булып агармында, көмеш булып тамарымын. Мәхәббәтебез күгәнендә, йолдыз булып янармын. Алтын булып агармында, көмеш булып тамарымын. Мәхәббәтебез күгәнендә, йолдыз булып янармын. Мәхәббәтебез күгәнендә, йолдыз булып янармын. Гүзәлем белән Салават эшсез тормый. Бәйрәмгә карамастан бер туктаусыз чыгышлар белән йөргәннәр. Әмма якын туганнарны онытмыйча, аларны күрергә дә вакыт тапканнар алар. Салават 6 бәйрәм казан ашаган. Тазарырмын дип уйласа, киресенчә ябыккан икән. Концертлар дигәннән күптән түгел генә җырчы Салават Фатхетдиновның туган көненә багышланган бәйрәм кичәсендә чыгыш ясаганнар. Әйтеп үтәргә кирәк, бу чарага Салават абый аларны махсус үзе чакырган. Шулай ук Хәмдүнә апа Тимергалиева үзенең булачак концертына Гүзәлем белән Салаватны чыгыш ясарга чакырган. Әлеге вакытта җырчы моңлы тандем яңа концерт программасы өстендә эшен алып бара. Гүзәлем белән Салават өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына 138 кодын язып җибәрергә онытмагыз. Илендирге кирәк.
Ай, тақаларыңа қарып етті бет енді. Әнен қоман тыт бәйлерасың миңа. Ана жүрші күзелімді қанда қойт. Кіші күлдіртпейін жүрші güzelim кім дейін Ана кім? мені бабаң ұрланса алып қайтталы, бұлмағанды. Баба илен, давай тұр. Ben sizin çay işime ne tuttalı? Бар, баба сен аяқ, бар. Güzel алып қайт, бар. Seni süygenim Nişik yana yüreğim Seni yine uylap ötemirim günlerim Sensiz olgan kişlerde Yoklay olmayım hiçlerde Sınama canım kırtma hiç meni gurellerge Yanıma sigenim Bil canımın kigenim Sen gene bitmenim ömürüm Ümidim bəxtim Gil yanıma sigenim Bil canımın kigenim Sen gene bitmenim ömürüm Ümidim bəxtim Senden başka bu jirde Yaşay olmam bir günde Kuresim gile seni önümde düşümde Siyutulur hizlerde Yaratışıp gümürge Yaşasak idi digen tilekler kunilde Gil yanıma sigenim Bil canımın kigenim Sen gene bitmenim ömürüm Ümidim bəxtim Gil yanıma sigenim Bil canımın kigenim Sen gene bitmenim ömürüm Ümidim bəxtim Gil yanıma sigenim Bil canımın kigenim Sen gene bitmenim ömürüm Ümidim bəxtim Gil yanıma sigenim Bil canımın kigenim Sen gene bitmenim ömürüm Ümidim bəxtim Ümidim bəxtim Әби дейм, міне güzelim. Көңілің болды ма енді? Ой, матур сивер икен. Ну, меңа жетмейін баба ені. Амина Дилара Мироваева и эшләре белән мәшгуль. Күптән түгел кухняда ремонт ясап бетергәннәр. Гаиләнең татулыгын ремонт белән сынала диләр. Бу әйтем Диләрәнең гаиләсенә бер дә килешми. Алар өчен ремонтның иң авыр өлеше абойның төсен сайлауда булган икән. Диләрәнең мәхәббәтегез гомерле булсын җыры өчен SMS хәбәрләрегезне юлларга онытмагыз. Һәрбер кыз бала балачактан ук матур, төз гәүдәле, кыю, ярата белә торган батыр егет турында хыяллана. Көннәрдән бер көнне егет көчле кулларына алыр да тормыш юллары буйлап
бүйек бәхеткә таба юл тотар. Бүген ул кыз бала бигрәк тә гүзәл, бигрәк сөйкемле. Тормыш юлын үтү җиңел, парлашып атлаганда. Мәхәббәтнең гомере узын бергәләп саклаганда. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шешеләре хисләрне сүндермәсен. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шешеләре хисләрне сүндермәсен. Туганнарның, дусларның сез кадерләрен белегез. Әти-әнигә урынны һәр чак түрдән бирегез. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шешеләре хисләрне сүндермәсен. Кара кыштай гомер юлын яратышып үтегез. Язларыгыз кебек матур булсын гомер төзегез. Булсын гомер төзегез. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шешеләре хисләрне сүндермәсен. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шешеләре хисләрне сүндермәсен. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шешеләре хисләрне сүндермәсен. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен. Язмышның шешеләре хисләрне сүндермәсен. Язмышның шешеләре хисләрне сүндермәсен. Нәркис Зиннатуллин өчен үткән ел зур вакыйга белән истә калачак. 28 декабрьдә Нәркис әти булды. Һәм без Нәркисне котлыйбыз. Һәм 31 декабрь көнне тормыш иптәше белән Нәни Зиннатуллинны игә алып кайтканнар. Хәзер Нәркис үзен әти ролендә сыный. Ул аның исемен дә сер итеп калдырмады. Бу дөньяга Нариман Зиннатуллин аяк басты. Нәркизнең сәлам җыры өчен 1320 номерына топ клип 142 кодын юлларга онытмагыз. Якын итеп үз итепләр, килдем сезне күрергә. Ничекләр яшәп ятасыз, хәлегезне белергә. Сәлам сезгә, зур сәлам, сәламнәрнең улысы.
Яңа ел ялларыннан соң хит парадыбызның игезәкләре Рәзилә һәм Рамиля Батыровалар яңа көчләр белән эшкә тотындылар. Ялларны исә туган якларында табигать кучагында шана шаңгы шуып уздырганнар. Узган бәйрәмгә кызларга шактый бүләкләр биргәннәр. Бүләкләр арасында күбрәк бизәнү, ясану әйберләре, кызларга шул инде косметика, кием салым булсын. Алар бер-берсенә дә бүләк ясаганнар. Рамиля Рәзиләгә кул сәгате бүләк итсә, ә менә Рәзилә Рамиләгә сумка рюкзак бүләк иткән. 1320 номерына үзегезнең SMS хәбәрләрегезне юлларга онытмагыз. Лидерлар баскычының 3-нче урындагы клипны сәламлибез. Бу клипка бронза медаль тапшырабыз. Руслан Ахунов безгә хыялы турында сөйләп узды. Аның хыялы тау шуы, кызганычка каршы әлеге хыялы чынга ашмаган. Кыш әле бетмәгән, димәк барысы да әле алда. Соңгы арада буш вакытларын кызы белән үткәрә. Руслан аңа математика фәне буенча аңлап җитмәгән әйберләрне үзләштерергә ярдәм итә. Руслан Ахуновның клибы өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына 136 кодын язып җибәрергә онытмагыз. Беренче урынга менеп җитәргә күп кенә калмыйча, икенче урынны яулаган клип көмеш медаль иясен каршы алабыз.
Тапшырыбызның күңелсез өлешенә дә килеп җиттек. Топ клип тапшыруның кагыйдәләре буенча бүген безнең хит-парадтан Фәридә Алсу дуэты төшеп кала. Гүзәл ханымнар хит-парадта 3 ай рәттән лидерлар арасында булды. Афәрин кызлар. Киләчәктә дә уңышлар теләп, без сезнең белән саубуллашабыз. Шушы минутта мин, Айрат Ильясов, сезнең белән саубуллашам. Онытмагыз, хит-парадта яраткан җырчыгызның тормышы бары тик сездән генә тора. Тавышларыгызны юлларга онытмагыз. Киләсе очрашуларга кадәр пока-пока.